Хуш, Минзәлә, синдә кунак булдым бераз гына, үтеп барышлый. Шуңа күрә нәни шаярулы, бу җырымны сиңа багышлыйм. Исән калсын миннән урамнарың, урам баскан карың, бозларың. Бер лейтенант күрсә, акылыннан шаша торган иркә кызларың. Исән калсын кызлармеец күрсә, күкрәгенә кысып ырчыгын, мышык-мышык кына елый торган бала җанлы карчык-корчыгың. Исән калсын шаян малайларың, беләм, алар сугыш уйныйлар. Усалрак эдне бу Гитлер дип, чыбык белән тотып кыйныйлар. Исән калсын тагын таш морҗалы, градуслы сыра заводың. Гаеп итмә инде, бераз булды, тугалады сыра савытым. Нишлисең бит, киез кыз шикелле басып тора завод кырында. Шулай булгач, ничек язмый түзим, ак күбекле сыраң турында. Исән калсын киноң, театрың, карт артистың, данлы шуңкарың. Тик ахрысы хәзер театрны аз уйный ул каһәр сукканның. Исән калсын шаулы базарларың, һәм куырган тәмле симәнкәң. Исән калсын сусыз, парсыз мунчаң, баскыч-баскыч хоры эләүкәң. Исән калсын клуб дип аталган ягылмаган конюшняларың, зиләлеккә танго бии торган сырлы-мырлы барышняларың. Тик әйтегез, азрак бу клубны җылытсыннар иде киленнәр, юкса моны кытып тиеп белеп, ак аюлар гына килерләр. Исән калсын эленеп салынып торган почмактагы пәрәүзләрең, күзен кашын буяп, кияү күзләп, азап чиккән зәңгәр күзләрең. Беләм, кызлар, сезне куркытмыйдыр, ирен өчен буяу юклыгы. Беләм, сезне куркытадыр, Минзәләдә кияү кытлыгы. Шынлап әйтәм, кияү мөһим нәрсә. Указ сезне мактап тормас бит. Кияүгә дә чыкмый, бала тапмый йөрсәң, әйдә, түлә процент. Ярый, дуслар, кызу көннәрдә дә шаяргалап шулай көлешик. Сау булыгыз, Ватан сугышында җиңеп кайтып, исән күрешик.